Безнең иҗат төркеме Нурлат районының Акъяр авылы кешеләре белән аралашып, елгаларын аккошлар үз иткән әлеге гаҗәеп табигатьле авылдан видеосюжет әзерләде. Сезгә дә шуны карарга тәкъдим итәбез. Җир йөзендә бер генә авылда икенчесенә охшамый. Һич, һәр авыл үзе бер тарих ул. Дәүләт күләм әһәмиятле олы юл буенда урнашкан Акъяр авылы Яңа Шишмә районының йөзек кашы. Акъярлы елга авылым уртасыннан, Акъярымда җырлый гомерем агасыннан. Безнең якта гына шулай ак терлек ярлар бар. Күңелемдә, йөрәгемдә ярый әле Акъяр бар. Безнең якта гына шулай ак терлек ярлар бар. Күңелемдә, йөрәгемдә ярый әле Акъяр бар. Шигырьләрдә макталган, җырларда җырланган Акъяр авылының барлыкка килүе турында төрле фаразлар бар. Авыл кешеләре үзләре яшәгән татар авылын яратып, Акъяр авылы дип, рәсми документларда ул Азеева дип йөртелә. Аның исеменнән үк күренә бит шундый Акъяр теге авылының исеме үк матур, чыннан да халкы да шундый икән. Шундый киң күңелле, ак күңелле кешеләр. Мин аларның табигатенә сокландым. Гашык булдым шушы сиртмәле басмаларга. Авыл буйлап йөргәндә, шул басмаларга басып, шундый үземә ниндидер бер энергия алайдым, көч алайдым. Авылга 17нче гасырда нигез салынган. Революциягә кадәр аны Акъяр, шулай ук Актау дип тә йөрткәннәр дип язылган Ак күңелле Акъярым китабында. Хәтер китабында фронттан кайтмаган 32 сугышчының исемнәре мәңгеләштерелгән. Әсир калыпта ватаннарына хыянәт итмәгән Бәдри Садретдинов һәм Самит Шайдуллин исемнәрендә Акъяр балалары кичкенәдән белеп үсә. Ә балалар, шөкер, бар әле Акъярда. Алар өчен махсус уен мәйданчыгы да булдырылган. Бушка трай тибеп йөрмәсеннәр өчен һәр даим чаралар үткәрелә. Без авылга килгән көнне велосипед ярышлары узды. Акъяр үзе бер айрым авыл җирлеге. Җанисәп чыганакларына караганда 100 ел элек биредә 2000нән артык кеше яшәгән. Игенчелек, терлекчелек белән көн иткән халык гомер буе шул кәсепкә тугры калган. Менә инде безнең авылыбыз әйтеп үтәргә бик эшчән, эшләүче халык. Бүгенге көндә авылыбызда 118 хуҗалык исәпләнә, 370 кеше яши. Безнең халык бик эшчән халык. Менә бүгенге көндә халыкта 226 ремегдәтлек исәпләнә, шунардан 130 савым сыйры. Авыл җирлеген җитәкләүче Данияр Гайнуллинны бик хөрмәт итәләр биредә. Ул хөрмәт тирәннән килә. Ирак бабасы Гайфулла Бөек Ватан сугышында җиңү көнен якын айткан Шамил Гайнуллиннардан буыннан буынга күчеп килә. Акъяр авылының Шәрипов, Шәмсетдинов, Әхмәт Вәлиев, Сибгатов, Галләмов, Калимуллиннар һәм башка бик күп гаиләләре бер һөнәргә тугры калган алтын куллы хезмәт кешеләре. Алар арасында хәрбиләр дә, ярты гасыр буе терлекчелектә эшләүчеләр дә, комбайнчылар да бар. Шуңа да бу авыл кешеләрен Татарстанның озак еллар авыл хуҗалыгы юнәлешен җитәкләгән Марат Әхмәтов та хәтеренә сеңдереп калдырган. Хезмәт белән, тирлек асрап, эш белән тырышып, кайнап яшәп ята торган халык минем күңелемдә инде бер шундый матур бер истәлек булып саклана. Аның өстенә бит менә Акъяр турында бик матур җыр да бар бит инде. Бик күп кешеләр матур итеп җырлый торган. Акъяр дигән матур кине кемнәр уйлап чыгарган дип җырласам, җыларсың кебек күз керфегең чыланган дип. Инде ул халыкның күңеленнән чыккан шундый менә хисле халыкның, нурлы халыкның, тәрбияле халыкның, моңлы халыкның җыры бит инде. Шуңа күрә авылыгызга саулык, сәламәтлек телим. Бүгендә һәр яктан маяк булган авылның Маяк исемендәге колхоз дип аталган чагы да бар иде. Ул еллардагы рәисе Рәшит Әхмәтвәлиев мәчеткә дип авылда буш торган бер йортны бирә. Ул вакытларда мәчетләрдә бик йөргән насыйп булмады. Соңгы вакытларда мәчетләргә ирдек, гарәп телен өйрәндек, әлхәмдүлиллаһ. Ул инде ул мәчетебез искерде, дөрестән дә
Аның инде нигезләре ярыла башлаганда диделәр. Шулай иттереп авылыбызга мәчет кирәк иде инде. Элхамдулиллахи раббил аламин. 2022 елда Кырбан айына туры китереп, яңа мәхәббәт иман йорты калкып чыкты. Киләчәк безнең балаларда, аныкларыбызда бөтен тырышлыгыбыз шул безнең укулар. Менә авылда бүгенге секенне 1-нче, 2-нче, 3-нче класста 11 бала, алар барсы да йөриләр дигә мәчеткә, мәчет янында мәктәпкә, анда әйтеп үткәнемчә инде мастер-класслар, ниләр 4 төрле ни үткәрелә. Алар бик теләп йөриләр. Гомер сукмагы кемнедер иртәрәк, кемнедер соңрак мәчетләргә китерә. Мен үзем күрше авылдан тубылды тау авылынан имам хатип bizning avulda bu avulda biz küpten indi bu avul bilen dosturabız, dost mahallemede anın imamları da, anın halkı da, barısı da bizge tanır. Bu avul bilen her vakitte de elimizde turabız. Anın imam hatibi eli geç olsa da şunu falli, mına bu mescidini salganda küp tırışlıklar koydu, bik küp tırışlıklar koydu. Mescid aşı tantanasına kaytkan İlfar Hazret Hasanov da Яңа Шишмә районының мөхтәсибәт эшенә зур бәя бирде. Яңа Шишмә районында да Илгиз хәзрәтебез шушы җирлектә бит безнең мөфти хәзрәтебезнең вәкиле булып тора, мөхтәсиб булып тора. Матур гына, тыныч кына, күркәм сабырлык күрсәтеп менә шу җирләрдә шушы бөек олуг вазифаны тынычлыкта, иминлекта алып бара, динебез, милләтебез өчен Аллаһ Таала анардан разый булсын. لا إله إلا الله. Мәчет гыйбадәт кылу урыны гына түгел, биредә уку сыйныфлары да бар. Авылдагы балаларны дини, әхлак, тәрбия фәннәрен укытырга насыйп әйләсә иде. Мөселманнарны күрештергән, таныштырган, күңелләребезне нурландырган Аллаһ йортына һәр кайсыбызның сукмагы киң булсын. Бабай әйтте, кызым мәчеткә кирип, балаларны бисмиллахны әйтергә булса да әрәтәле дип, мәчеткә йөри башладым. Күсемдә генә мәчет каршында гына торам. Балалар килеп шулай бергәләп, әле шай дукалар өйрәнеп, намаз үзем басып, шай укып йөрдек. Хәзер зур үстеләр, менә шул мәчеткә йөргән малаем, хәзер Казанда Калимуллин Айназ Azan beygisinde Respublika күләмендә azan beygisi buldu. Birinчелекне aldı. Allahu Ekber. Ойнас Калимуллин кебек татар азаны бәйгесе җиңүчесе булырлык дәвамчылар тәрбияләрлек булгач, киләчәккә өмет уянам. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Яңа мәчеткә аны төзетүгә зур өлеш керткән иганәче Рифнур Сөләймановның әтисе Хәйдәр исеме бирелде. Аллаһ Тәала сыны бит адам баласын. Безне сынау өчен җибәргән. Кемгәдер байлык бирә, кемдер факирлык бирә, кемгәдер зур вазифа бирә, кемгәдер сынап кыры нишәр икән бу бәндә дип. Менә карагыз, бу Рифнур Хәйдәр бүген көндә Казанда үзенең урынын тапты, эше дә бар. Хөкүмәт тарафыннан да, халык тарафыннан да бик мөлаем кеше аны яраталар. Абруе да бар, бик дәрәҗәсе дә бар. Әмма ләкин туган авылын да онытмый. Кем икәнен онытмый, каян чыкканын онытмый. Мин Аллаһ Тәала өчен нәрсә эшлим икән? Мин үземнең халкым өчен, авылдашларым өчен нәрсә эшлим икән дип күңелендә борчыла торган кеше. Аның төзелешендә бик күпләр ярдәм итте. Шундый бердәмлек булмаса, бу эшне башкарып чыгарга мөмкин булмас иде. Эш һәм киңәш белән республика җитәкчелеге, район администрациясе, авылыбыз халкы ярдәм итте дип сөйләде ул ачылышта. Бик җиңел булды, менә 2 ел дигәндә төзеп бетердек. Менә
Allah'a şeker yarısınlar idi. Sonda her günü azan etkende kengeli ola bidende. Buna avulda işlegende de azan etkende tuktap duraydık. İşlemeyeceğinde. Tegi bana işley bulganda şunu bilip balalar, tegi babayları, abiler yanında ergen dinleler yanında tegi alır barır. Tertipli, edepli bulalar bidende. Мәчете булган авыл ул бик бәхетле авыл. Авылыбыз бик дус. Барысы да бер-берсенә булышып, дус, тату яшиләр, һәр вакыт өмәләргә йөреп, бөтен җирләрне эш кушсалар да бөтен җирне бергә эшлиләр. Шуңа күрә дус, бердәм авылыбыз гөрләп тора, Аллага шөкер. Гөлназ белән сөйләшеп торган ярдан мәчет кенә түгел, авылны икегә бүлеп аккан Чаллы елгасы да маҗаралы әкияттәге кебек асылмалы күпердә күренә. Аны төзергә дә Рифнур Сөләйманов белән бергә шушы авылда туып үскән эшмәкәрләр ярдәм иткән. Газнур Сабижанов тарафыннан Чишмәгә капиталь ремонт ясалды 2011 елда. Шулай платина төзелде. Әйткәнемчә Хайдаровның тырышлыгы нәтиҗәсендә 2011 елда шушы платина төзелгән вакытта аның ул вакыттагы смета бәясе 22 миллион иде. Ул вакыттагы бәя белән 22 миллионга төзелгән платина безнең. Марат Гутуй шул вакытта авыл хуҗалыгы министры буларак эшләйде. Ага без там рәхмәтебезне җиткердек. Иш янына куш дигәндәй, үзара салым акчасы да авыл тырышын матурларга ярап куя. 2021 елда авыл җирлекләре территорияләрен комплекслы төзекләндерү федераль программасы буенча Акъярлылар 2 миллион 93 мең сум күләмендә грант откан. Бу акчаларга ял итү мәйданы төзекләндерелгән, техник җиһазлар алынган. Гомергә игенчелек һәм терлекчелек белән шөгыльләнгән эштә булдыклы һәм хуҗаларча тапкыр зирәк булулары белән аерылып торган авылда бүген дә Минабетдинов, Гысаметдинов, Галимовлар гаиләләре сөтчелектә беренче. Мин әйтерем, авылыбызның киләчәге бар. Аллага шөкер, булырга тиеш. Чөнки безнең авыл Казан Оренбург трассасы буенда урнашкан. Халык килә, китә. Әмма ләкин безнең татарның киләчәге булырга тиеш дип өметләнеп калабыз. Аякларыбыз юлда, күңелебез җирдә, барыбыз да җирдә юлаучы дигәндәй, бу сәфәребез дә мәчет ачылу уңаеннан башланган иде. Бер иштан Акъяр авылы тарихы, исеме кебек үк ак күңелле халкы белән дә таныштык. Татарның саф теле, милли гореф-гадәте, йолалары яши монда. Шушы асыл җәһәрләрне сакласак, безнең буыннар өчен генә түгел, киләчәк буыннар өчен дә бай милли мирас калыр.